Болташ районы Ірімшік КВН командасы. Финалға шығар үшін сіз нәрсеге әзір? Біз әзір әйбәт шығыш жасарға. Аңлашылды. Рәхмәтләрегізні кімге білдіресіз? Рәхмәтләріне Яқтыйыл колхозы председателіне һәм Биектау сүт май комбинатына білдірәбіз. Бик зур рәхмәт сезге. Едегіз, егетлер, қызлар, қыздырығыз сәхнәне қаршы алабыз. Болташ Ірімшік КВН командасы. Qayda şabu bulutlar, qayda bide yollar, qayda əlləgə bizdən gitkeş yoramdağı malaylar. Си deyip duram, şüpürək eкен. Исәнмесез, сәхнәдә Ірімшік КВН командасы. Шығышыбызны Ринатның туғашта әйткән бірінші сөзі белән башлыйсы килә. Аңламадым, алкышлар кайда? Танышып китик. Бу Әдилә. Әдилә үзенә егет эзләргә килде. Әдилә, булышыкмы? Әйдә. Әнә. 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 Сен хәзер бөтен залга төртеп чыгасыңмы? Әйе, мин шулай үземә әти таптым. Бу Аяз. Ан авызы нәрсә әйткәнен колагы ишетми. Булат, браво, менә мондый вайнна төшерә. Бу Ринат. Ринат танылган кешеләрне күрсәтә белә. Әнә Раил Садриев, Илназ Сафиуллин. Әнә Айвар Садыров. Татар малай. Мин танылган кешеләрне генә күрсәтә беләм. Кем булды бу? Урлый торган әби. Бу Рузель. Ул шукынган. Кем? Минме? Чыгышыбызның яртысы узды инде. Кая йөрисең, шукынчык? Тукта, сез нәрсәгә миниатюра күрсәтмисез? Зал җылынмады әле. Тагын 1-2 минутка куеп торырга кирәк. Булай да ярый. Дуслар, бездә бик тә сөенечле хәбәр бар. Авылыбызда яңалыклар барлыкка килде. Кичә әҗәткә ипи алдым. Шуннан Әҗәт абый рәхмәт әйтте. кичә күзгене ваткан идем. Нәрсәгә? Аннан миңа бер хәшәрәт карап тора иде. Беләсеңме нәрсә белдем? Зиратта пишмакта сакчы утырса, нәрсә була? Нәрсә була? Живой уголок. Кара юмор. Әйе. Кара юмор, бер көлүен, бер гынах. Кара юмор. Я, гынак җыйма. Узган аны председательнең өе янды. Шуннан Халыкның сабан туйда да булай сөенгәне юк иде әле. беләсеңме, минем бабай хәзер комик, Ничек инде? комада ята. Уф, Ардык. Onlar orlamazsın. Ярар. Монысы кем иде? Танымадым әллә? Күрше командадан Зәябисе. Зәябисе? Сүгенмәгез.
Безгә бу чыгышка Йолдыз чакыра куштылар. Без чакырдык, каршы алыгыз. Дөресен әйткәндә, без үзебез дә белмибез бу костюм эчендә кем булганын. Әй, Йолдыз, син сальто ясый беләсеңме? Юк. Димәк, Газманов түгел. Газмановта булмагач, кем була ала инде тагын? Бу кием белән сальто ясап була дип уйлыйсызмы? Ә салсан, Салсаң барса да була. димәк, бу сала торган кеше. Аңладым, бу бит теге ни? Любой артист була. Син чыпчаклар белән качышлы уйныйсыңмы? Юк, мин Ленар яшен түгел. Ә син винарист түгелме? Юк, ул монда сыймас иде. Әйе, сәхнә бәләкәйрәк шул. Салдыр әле. Бу бит мин, Рамил Закиров. Йолдыз. Булай Рамил Закиров. Ә менә булай Йолдыз. Так, кем була ала микән бу костюм эчендә? Салдыр әле, миңа җайсыз моның белән. Рамил, син менә ул. Газманов дип торам. Әти яңа төрмәдән чыккан абыйга әйтмешли, чыккансың икән булыш. Нишлим соң? Җырлап күрсәт. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде. Ут кебек егетләргә шибәр кызлар бар иде. Әйттек ичинде елмаймыйча. Елмаймыйча сәхнәдә чыгыш ясап буламыни инде? Рамил, без шулай инде ике уенны рәттән җиңдек. Ну ярар. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде. Ут кебек егетләргә шибәр кызлар бар иде. Ну ничек? Ну, начаррак. Әйттем бит елмаярга кирәк дип. Ю, монда анда эш түгел. Синдә. Дуслар, сәхнәдә татар эстрадасының иң дәртле җырчысы чыгыш ясады. Олег Газманов. Рәхмәт, Рамил Закиров. Дөрестән дә әйткәндә, Рамил Закировка бик зур рәхмәт безнең белән чыгыш ясарга булышкан өчен. Үзенең костюмын киеп килде. Чыгышыбызны Ринатның тугачта әйткән икенче сүзе белән тамамлыйсы килә. Әни, кейін әйдә кайтабыз. Болташ! Раиләвы Елмая! Хайрат, Ришат, Ленария, Илназ барысы да елмая торган смайликлар. Әфәрин, егетләр.